Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hörmətli tamaşaçılar, Xızır TV telekanalında xeyirli saatdə tapşırığı başlana. Sizni min Резида Салахова сәламлим. Bugün tapşırığımız qonağı tarixçi, galim, tarix fənləri doktoru, Tatarstan Respublikasının at qazanğan fən işlətlisi Fayaz Şərif oğlu Xujin. Assalamu alaikum Fayaz abi. Aleyküm assalam. Bek şad sizni görürgə, rəhmət kelgəniz üçün. Tarixçi bulğaç indi əlbəttə tarix turunda söyləşidən başlayıq. Beşinci sınıfta min tarixqa ғашиq buldum, tarixqa məhəbbətim nəqinə 5-ci sınıfta uyandı deyib aytqanınız var. Şol vaqtda tarix oxutucusu sizning tarixqa bulğan qiziqsınığınızı көріп alıb, avul tarixini öyrənirgə qoşqan deyib biləbiz, şolay bit. Менә шул вакытта авыл тарихын öyrəngəndə авылыгыз турында нинди гаҗәеп, үзегезне гаҗәпләндергән фактлар ачтыгыз? Şundan da менә 5-ci klassda oxuyanda bit indi әле bala bit. Anlap da bitirməsən özünün kim bulurğa tilәгәнеңне, həm күп нәрсә укытучыдан тора инде. Менә Зәһапа Кәримова миңа беренче күрүдән үк ошады, аның укытуы, балаларга мөгаллимәсе. Аннан соң ул нәрсәгә игътибар иткән? Әллә мотор сөйләгәнме микән дип менә хәзер уйлыйм. Укуым да яхшы иде инде. Миңа ул башта бер кичәдә 1812 елгы Бөек Ватан сугышы бар бит инде. Ватан сугышы. Кутузов белән Наполеон. Шул сугышның 150 еллыгы иде. Мин 5-нче класста укганда. Аңа кичә әзерләнде. Һәм нишләптер ул кичәдә чыгыш ясарга өлкән класслардан түгел, мине билгеләде. Һәм мин аңа әзерләнеп, әлбәттә менә Зәһапада булышты, чыгыш ясадым. Мотор гына килеп чыкты ул. Шуннан соң Фаяз ди, әйдә түгәрәккә языл әле минем ди. Элек бит түгәрәкләр бик күп иде инде, һәр фән буенча. Мин түгәрәккә язылдым һәм ул башта ук миңа беренче дәрестә ук бирде шул авыл тарихын язарга инде. Синең бабаң бар ди, сорашыр кешеләрең бар ди. Шулай итеп мин авыл тарихын язарга алындым, 5-нче класс баласы. Менә безнең 3-нче көн, шимбә көнне сәләт лагере бар бит инде, сәләт форумы. Шунда конференция булды. Балаларга мин шушы эпизодны сөйләп тә күрсәттем хәтта. Чөнки балалар бит конференциядә катнашсалар да үзләре артык язарга яратмыйлар инде докладны. Менә мин моны үземнең менә бу беренче фәнни эшемне әйтергә кирәк, яхшы гына язган булып чыктым. Чөнки инде мин тарихчы булгач, үземнең менә шушы язган дәфтәремне таптым бит, 24 бетлек шахмаклы дәфтәр булган. Аннан кызганычка каршы югалттым мин аны. Анда мин булай дип куйганмын. Революцияга тикле безнең бабайлар ничек яшәгән, беренче колхоз качан төзелгән, аның беренче рәисе кем булган. Мин шушы сорауларга җавап бирергә телим формасында башланган ул. Һәм бабай сөйләгәннәрдән дип. Бабай нәрсә сөйли? Мин сорау бирәм, бабай җавап бирә. Менә шул рәвешчә язылган ул минем нәрсә. Бик кызык нәрсәләр ачты мин үзем өчен, чөнки минем бабай беренче бөтен дөнья сугышында катнашкан икән. Аны сөйләгәннәрдән мин һаман менә күз алдына китерәм. Нинди ирек сугыш булган ул. Пушкалар ата, бөтен җирдә шартлау, кеше үтереш һәм ялкын, һәм башкалар. Мине иң нык сезнең сорауга җавап, иң нык кызыксындырганы һәм шаккатырган нәрсә булды. Әле менә шул 1962 ел бу. 1962 елда безгә электр лампасы кирде генә, электр. Аңа тикле шул керосин лампалар белән утыра идек. Баксаң, бездә электр станциясе безнең авылда, ул Зәй районының Карман авылы. Әле 1930 елларда ук булган икән. Минем өчен бу гомумән бик кызык ачыш булды, Эш булай була. Хәзер тарихка кирип китәм, аны бераз кыскача гына. 1934 елда безнең Татарстанга беренче тапкыр Ленин ордены бирәләр. Авыл хуҗалыгындагы зур уңышлар өчен. 1933 елда колхозчы ударникларның беренче съезды була Татарстанда, Казанда. Шул съездга катнаша теге СССРның старшысы, илнең старшысы дип йөртәләр бит инде Калинин.
Һәм Калинин безнең колхозны мактап телгә ала. Яхшы эшләгәннәр, илгә икмәкне күп тапшырганнар формасында инде. Һәм безнең колхозга бүләк итеп менә шул электр станциясе бирәләр. Аның моторын алып кайтып, тигләй итеп, булай итеп. Безнең бабай шунда да эшләгән икән хәтта. Менә ул бит үзенә күрә бик кызыклы нәрсә. Ул безнең тарих өчен генә түгел, район тарихы өчен. Менә шулай итеп мин әкренләп тарихка кирип киттем, яраттым. Сезнең ел башында гел билгеле шәхесләр торган дип беләм. Менә үзегезнең мәктәптәге тарих укытучысы. Аннан соң бит сез экспедицияләргә йөргәнсез. Шулай бит Альфред Халиков җитәкчелегендәге экспедицияләргә менә шушындый зур кешеләр белән эшләү, алар җитәкчелегендә уку, белем алу бу сезнең бәхетегез дип саныйсызмы? Ул минем бәхет чыннан да. Сез дөрес әйтәсез, минем ничектер бер теге җиңеллек белән барды дип әйтмим мин. Авылдан килгән балаларга бит шәһәр тормышына ияләшү, яраклашу бик авыр була, әйме? Аңа безгә беркем дә фатирында әзерләп куймаган, анда яхшы эштә әзерләп куймаган. Әмма ләкин менә шундый яхшы кешеләр гел ишрап торды. Алар күп, начарларга караганда яхшылар күп. Менә Альфред Хасанович Халиков, минем профессор, стазым, шундыйларның берсе булды инде. Аннан соң инде таныша башлагач археологлар белән алар арасында әллә кемнәр бар, әмма бөтенесе өчен бер характерлы ягы бар. Үзләренең эшләрен яраталар, кешегә дә теге мотор итеп сөйли беләләр, кызыксындыралар, әмма һәм шул тикле шәфкатьлелек менә ярдәм итәргә торалар. Шулар арасыннан Альфред Хасановичтан башка берсен искә төшерәм. Сез аны белергә тиеш. Ул безнең беренче композиторыбыз, әйтергә кирәк, Солтан Габашиның малае. Рөстәм Солтанович Габашев. Татарча начар белә иде ул, әмма ләкин мин аны өйрәтә яздым. Минем белән татарча сөйләшеп, шул тикле әйбәт кеше инде. Мәрхүм инде хәзер, ул тарих фәннәре кандидаты, Таш гасыры буенча эшләде, һәм шуңа карап менә шарга торышу кешегә, әйме, мин беренче экспедицияны биләрдә үткәрдем дә, көч көне бәрәңге алырга җибәрделәр калган башка студентларны. Мин бардым шул Марк Георгиевич Косменко, аннан соң шул Рөстәм абый белән, Рөстәм Габашев белән Таш гасырын казарга. Һәм Таш гасырын буенча үземне әзерли башладым. Беренче фәнни докладым минем Таш гасыры буенча иде. Аннан соң ул бер тапкыр уйлап торды да әйтә миңа: "Бүтән син минем экспедицияга килмә. Син татар җегете, татар археологиясы белән шөгыльләнергә тиеш. Бар Альфред Хасанович янына Болгар археологиясын өйрәнергә, биләргә ди." Менә шушы сүзе өчен, әйме, мин башта ничектер авыррак кабул иттем. Теге әйтүе бит инде, әйме, бүтән экспедицияга алмыйм сине дип. Мин гомерлеккә рәхмәтле. Гомерлеккә. Альфред Хасанович та шатланды, үзенә татар егете, авыл егете алганына инде. Һәм мин бигрәк тә шат булдым иде. Менә хәзерге көнгә тикле рәхмәтләр укыйм, һәм минем хатыным сүз арасында әйтеп китем инде, аны искә алып үзенең дуасыннан калдырмый. Менә шундый миңа бик тә мәрхәмәтле мәрхәмәтләр, яхшылык кылган кешеләргә. Рәхмәт. Остазлардан алган иң кадерле киңәшләрегез, киңәшләр кайсы булды алар? Менә минем экспедициядә катнашма дигәндән башка. Альфред Хасанович белән. Ул мине җитәкләп йөртте әйтергә кирәк, әйме. Мин монда эшли башлагач та башкалар белән кабинетка утыртмады, үзен белән утыртты. Бергә эшләдек без бер кабинетта. Хәзер яхшы эшләп йөрибез инде. Безнең экспедицияның базасы анда мунча бар иде. Яхшы авыл мунчасы. Без мунчаны бергә керә идек. Мин мунча яга белмим, Альфред Хасанович үзе яга иде, шул тикле әйтеп мунча себриксе дибезне мине тәдиләрен, мине әзерли торган иде. Мунчага киттек, сөйләшәбез шунда, юынабыз. Альфред Хасанович әйтә: "Егет, яшең бара, сиңа бит өйләнергә дә вакыт инде" ди. Мин әйтәм: "Бар инде, яшем бара. Син ди менә бу Чечнядан килгән Гөлнур исемле кызга
öylensəң nişirək bulur idi dey. Nişik qarıysan ağa. Gülnur Şestayda oxutuşu balaları bilen gel bizim ekspedisiyaga bilərgə kiləydi. Şestay bir Irak түгел indi. İyun ayında şuların balaları bilen işləydik biz. Аңа özümün də күзüm düşüp yürüyürdü. Əfir Hasan şöyle sizip şunu nitken әйме. Ondan sonra şolay әйе dedim indi men karşı kilmədim. Ondan sonra birazdan sonra onun bir yağı var indi. O mişerdi. Sen biraz tınaqraq, neyrək formasında yok men aytam bir də mişerge aşamağan ol bek şunday yumşaq kız demeyinde. Şulaytır biz yani durmuşumda da ol bek zor rol oynadı. Menşik şunday kişilerini mene unutasın indi әйме. Ol da bizden gel hayır duabızda. Xuday qabul etsin. Үзегез студентларга нинди кеңешләр бирәсез? Studentlarga mı? Birinciden şit dillerini öğrenirge gerek. Yaxşı bilgiç buluğu için. Hazırki zamanda bizge elekmedi. Şu an göre bir ağır zamana neler buldu, vakitler demesek. Şakıralar Amerika'ya, şakıralar başka şit dillerge, әйме bütün жерде hazır İngiliz dili. Şu an göre men alarga men indi arkeologiya boyunca aytip tatırmın alar gelmenin bilen özümün okuşular әйме öğretem, tevlaytam, bulaytam formasında Kabirşak'ta Alfred Hasanç gibi turmuşlarına da tağılıp koyam. Allah'a şükür bütünüsü aileleri var benim şakirtlerimnin. Alar Altav, Jidev, özüm bilen birge işleyler köbesi, birisi Alaboğa'da. Şuna göre men alardan yasarga dilim yaxşı arxeolog birinciden. Hem şuluk vakitte özümün benim örneklerim var. әйме. Mena şol Alfred Hasanç gibi, Rüstem Sultanç gibi, başka arxeologlar gibi kişi zor harf bilen mene kişi bulurlarını dilim. Ahlaklı. Bir vakitte da men etem fen kişisi o özüne göre bir fenomen. әйме. Ol akşağa tabanmazka diyor. Akşağa tabanasın iken bitti. Şuna da üreten minalarını. Fenge tabanağız. Allah-u Teala'ya tabanağız. Şu aytırıp yönlü kişiler. Ben pek reza özümün şakirtlerim bilen. Rahat yaşağı mina şu şunday dairede. Tarix ул Tarih ol hatire. Kişini hayvandan, kişilik dünyasını hayvanlar dünyasından ayıratırgan bir fenomen. наданлык нәрсә яки нәрсәгә китерә? O nadanlık katastrofa, faciaga getirgen mümkün. Kişilik tarihinin algarışında ol girdi. Dinli халык нинди халык? Dinli halk benimşe birinci şeratta. Ol ahlaklı halk. Din ahlakka ürete. Hürmetli тамашачылар, biz xeyirli сәгатьтә тапшыруын дәвам итәбез. Бүген студиябыз кунагы тарихчы Галим Фаяз Шәрип улы Хуҗин. Фаяз абый, иң беренче экспедицияләрне искә төшерсәк, нәрсә булды иң гаҗәпләндергәне? Мен аны еш сөйлeyim. Көбесе біләдір дә инде. Bu yolu ikinci türlere getirip әйтем алмыйм. Менә нәрсә. Шүлмәк китеге табалар. Şülmek gidiyor. Anın nersesi var, әйме. Arkeologlar onu söyleştire ala. Yani mesela, ol şul tikli köp informasiya bire, әйме. Bu Bulgar şırınıqı, 10-cu asır. Busu Ananya'nın kabileleriniki, bizning eraga tikli 7-ci asır. Busu falan diyen. Ondan sonra şuna qarab ol şülmekçilikning üsüş derecesinde
сөйләп күрсәтә ала, һәм башкалар. Инде орнамент та була, бизәкләр була, әйме, бизәкләргә карап тагын әллә нинди нәрсәләр сәнгатьнең үсеше турында да сөйләргә мөмкин. Менә шушы мин шуңа шаккаттым. Әйме, аннан соң бер нәрсә табып алдык без. Менә ул стаканга ошаган нәрсә, менә бу төбе булай менә дә булайрак итеп китә менә. Вот стаканообразный сосуд дип йөртәбез инде без. Әйме, икенче төрле исемдә бараның балалар шүлмәге. Балалар шүлмәге. Менә шуның турында аны бер нәрсә белми бит инде студентлар. Әйме, теге таптык та шунда табылдыклар янына китереп куйдык. Альфред Хасанович килде дә аның турында сөйли башлады. Бу күчмә халыклар өчен бик характерлы бер нәрсә ди. Менә әле Урта Азиядә 19-20 йөзләрдә дә аларны бик нык кулланганнар ди. Балалар өчен кулланылган бала бишеге яки баланың арбасы булган бит инде. Шул арба төбенә, бишек төбенә тишек тишкәннәр. Моны шунда утыртып куйганнар. Бала писиткәч шунда агып төшә торган нәрсә икән. Менә шулай итеп, теге кайсы гына нәрсәне алып карасаң да, алар бик озаклап сөйли ала. Менә Гөлнур, минем хатыным, әйме, ни өчен аның да миңа күзеп төшеп йөргән икән. Мин балаларга шушы нәрсәләрне бик тәфсилләп сөйли идем, матур иттереп инде. Алар шулай ук чыгарып торган мөмкин, тегесе аңламыйча. Ул мен әйтәм, безнең чыганак бит. Без шушы нәрсәләргә нигезләнеп тарих язабыз. Менә шушы нәрсә мине шаккаттырды. Әлбәт, без табылдыклар гына тапмыйбыз, теге әйберләр генә тапмыйбыз, кеше торган йортлар табабыз. Аларның теге иген ашлык саклый торган амбарларын табабыз. Алар эшли торган теге һөнәрчелек бистәләрендә бигрәк тә әйме төрле мастерскойларга юлыгасың. Аларны казыганда инде гомумән менә шулай итеп юк бар гына беренче карашка табылган әйберләрдән без тулы бер шәһәрнең борынгы күренешен күз алдына китерә алабыз. Ул минем өчен бик ачыш булды, үзенә күрә гаҗәпләндергән. Чыннан да бик кичкенә генә кыйпылчык, нинди кадерле, нинди кыйммәткә ия. Бик кадерле, әйе. Рәхмәт, Файз агай. Менә сез бит инде бүгенге көндә дә экспедицияларга йөрисез, студентларыгызны ияртеп, шулай бит. Үзегезнең яшьлегегезне күрәсезме әлеге студентларда? Әллә инде бүгенге студентлар гомумән башкамы? Хәзерге заман студентлары бераз аерылып тора инде. Әйме, кайсы ягы белән әйтәсе килми, әмма алар илекләренә караганда аз беләләр. Тарихны аз аңлыйлар. Чөнки мәктәптә тарихны укыту методикасы бөтенләй үзгәрде. Менә бу анкеталар, тест формасында кашан фәлән булган, менә аңлап тормыйлар тарихны. Булай алып караганда, мин алар белән бергә булам, даннан соң читкә торып карап торам аларга, әйме. Менә аларның кыламышларын, сөйләү манерларын һәм башкалар, юк, мен әйтәм, үзгәрми икән кеше. Менә яшьләрчә инде. Кызларча формасында, әйме. Алар үзгәрмәне ул яктан. Шуңа күрә менә бусы инде мин үземнең яшьлегенә кайткан кебек. Юктан гына түгел бит, мин һаман тартылам экспедицияларга. Алар белән кызык. Алар белән бөтенләй дөньяга, икенче дөньяга кирип шумасың. Менә 90-нчы елларны хәтерлим, 2000-нчы елларның башы һәм хәзерге яшьләр. Хәзерге заман кешеләре бит инде алар. Әйме, аерма бар. Аерма беләсең нәрсәдә? Мен бик шатланып әйтәм. Элек студентлар тәмәк тарта иде, арак эчә иде. Экспедициядә без шуларга каршы көрәшә идек инде. Хәзер тәмәк тартучы студентларны кызлар бер-икесе тарта әле, егетләр арасында мин күрмим. Арак турында әйткәндә юк. Менә бу шул тикле шатлыклы нәрсә. Чөнки алар аңлый, хәзерге вакытта әйме үзеңне менә шулай тәмәк тартып, арак эчеп, тәртип бозып йөрсәң, синең киләчәгең юк. Менә аңа икенче ягы да бардыр дип уйлыйм мин. Дин.
урысның да, татарның да үз дине, алар икесе дә начарлыкка өйрәтми. Күрәсең, менә шул диннең дә тәэсире бардыр дип уйлыйм инде мин. Араларында менә сезнең кебек һәр кыйпылчыкка шак кату, гаҗәпләнүчеләр, сезнең кебек фанатиклар бармы? Беләсеңме, аны шак катырга да өйрәтә белергә кирәк икән дигән фикергә килдем мин. Менә башта, әлбәттә, теге кәҗә афишага караган кебек карап торалар, бер нәрсә аңламыйча. Сөйли башлагач инде, аңлыйлар һәм аптыратып торалар. Менә ансы да бар. Бер чүлмәк ките тапсалар да, Фаяз абый, монда мен килергә мәҗбүр инде, әмма килмичә калсаң, алар кызыксынулар битәргә мөмкин. Рәхәт эшләү алар белән. Яшьләр белән. Яхшы. Сез университетны тәмамлап, бит инде авылга мөгаллим булып кайткансыз, шулай бит. Бер дә менә шушы мөгаллимлек юлын сайлаганга үкенгәнегез булмадымы? Юк, мин һаман да мөгаллим. Алай да була икән. Менә безнең, мин укыган мәктәптән, әле яттым бит сәләт конференциясы булды дип. Анда 2 укучы килде, 1 укытучы килде. Бөтенесен искә төшереп утырдык әле без. Менә әлбәттә, мин гомумән уйлыйм, педагогика өчен яратылгандыр дип. Балаларны бик яратам, укырга, өйрәтергә, үгет-нәсихәт бирергә бик яратам инде. 2 ел эшләдем, аннан соң Альфред Хасанович мине, Халиков үземнең остазым инде, чакырып алды монда. Мин мәктәпне калдырып киттем һәм менә 1 сентябрь мин биләрдә каршы алам, укытучы сыйфатында түгел, археолог сыйфатында. Күземнән яшьләр килә, балалар киенеп, матур киенеп бара бит, кызыл галстуклар белән. Инде аны бик яхшы хәтерлим, сөйләгәнем дә бар мин бу нәрсәләрне. Онытырлык түгел чөнки. Мин әйтәм, дөрес эшләдем микән, мәктәпне калдырып дим. Аннан соң әкренләп ияләшә башладым, һәм бер вакытта да мәктәптән аерылганым булмады. Мин гел мәктәпләргә йөрим, укытучылар белән дә очрашам, укучылар белән дә очрашам. Шуңа күрә теге Мәгариф журналында гел хезмәттәшлек иттем, мәкаләләрем басылып чыкты. Сүз уңаеннан минем иң беренче мәкаләм, фәнни мәкалә түгел инде, Мәгариф журналына язылды. Укучылар археологик экспедицияда дип атала. Археологик экспедиция, алар нинди яңалык ачалар, нинди сыйфатлар тәрбиялиләр үзләрендә, менә шушыңа педагог күзлегеннән карап язылган нәрсә инде ул. Фаяз абый, без әлеге кызыклы әңгәмәбезне бераздан дәвам итәрбез. Хәзергә даими сәхифәбезгә күчик. Шәригатьнең ни икәнен төшенербез. Шәригать аңлатмасы. Шәригать Аллаһы Тәгалә кешеләргә биргән канун. Гарәпчәдән шәригать сүзе тугры юл дигәнне аңлата. Аллаһы Тәгалә бөтен кешелеккә Мөхәммәд пәйгамбәрне саллаллаһу галәйһи ва саллям җибәргән була. Һәм ул алып килгән канун соңгы канун. Бу канунны мөселманнар шәригать дип атыйлар. Мөхәммәд пәйгамбәрнең саллаллаһу галәйһи ва саллям шәригате бөтен кешелек, барлык халыклар өчен җибәрелгән һәм кыямәт көненә кадәр гамәлдә булачак. Шәригатьтә тормыштагы төрледән төрле хәлләргә кагылышлы хөкемнәр каралган. Ул яшәешнең барлык якларын да биләп алган. Кешенең теләсә кайсы гамәле шәригать күзлегеннән караганда булай дип бәяләнергә мөмкин. Үтәлүе мәҗбүри булган гамәл, фарыз. Мәҗбүригә якын гамәл, ваҗиб. Үтәлүе көтелгән гамәл, сөннәт, рөхсәт ителгән гамәл, мөбах, кирәкмәгән гамәл, мәкрух, тыелган гамәл, харам. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген студиябыз кунагы белән тарих, археология, фән, сәясәт, дин турында сөйләшәбез. Бүген студиябызда кунакта тарихчы, археолог Фаяз Хуҗин.
Файз абый, сезнең эшчәнлеккә күчсәк, сез Болгар, Алтын Урда, Казан ханлыгы чорларын өйрәнүче галим шулай бит? Халкыбызның тарихын өйрәнеп, сез нәрсә белән аеруча горурланасыз? Менә сез санап киткән дәүләтләр белән генә шикләнми, безнең фәнни интерес әйтергә кирәк. Әмма аларга тикләре безнең дәүләтләр булган. Кубрат хан Болгар иле, Кубрат хан Болгары, аннан соң Хәҗәр каганлыгы, аңа тикле гомумән Төрки каганлыгы һәм хуннардан башлыйбыз үзе безнең тарихны. Без дәүләтле халык. Без моны бик еш кабатлыйбыз, әйме? Артык уйлап тормыйча аның асылына. Һәр халыкның дәүләте булмаган бит. Безнең күрше халыкларны алып карагыз. Мари, Мордва, Утнур һәм башкалар. Аларның бит дәүләте булмаган. Әйме, дәүләт кешелек җәмгыятенең бер югары үскән моментында барлыкка килә. Демәк ки, безнең бабаларыбыз инде бурынга община строеннан чыгып, үзләре дәүләт төзгәннәр. Дәүләт булгач, аның шәһәрләре була. Шәһәрләрдә була архитектура корылмалары. Әйме, аның бит патшасы бар, идарәчесе бар, алар яши торган сарайлар. Һәм хуннардан башлана безнең, менә иң горурланганым минем шул. Хуннардан башлана безнең язмачылык. Уйлап карагыз, бу безнең ярага тикле бит. Язмачылык бит безнең урысларда, стояннарда качаннан килеп чыга. 988 елда 10 гасырның ахырында христиан динен кабул иткәч, аңа тикле безнеке булган. 1000 ел дип әйтергә була элегрәк, әйме. Аннан соң диндә. Шул заманнарда бит инде безнең тәңришилек булган. Тәңришилек ул мәҗүсилек дигән сүз түгел. Мәҗүсилек белән менә бер аллалык арасында ул алга киткән дин әйтергә кирәк. Юкка гына без бит Алла Тәгаләне күп очракта и тәңрем дип әйтмибез. Әмма бер аллалыкка килеп җиткәннәр дип әйтергә була. Бу шулай ук алга китешнең, алгарышның, прогрессның бер билгесе. Менә шушындый нәрсәләр белән горурланырга кирәк. Ул вакытта ислам диненең тоткан роле нинди булган? Зур булган бит. Шулай бит бүгенге. Менә карагыз, әйме. Ислам динен кабул иттек. Болгарда 922 дип әйтәбез инде рәсми рәвештә. Аңа тикле инде кабул ителгән булган, күбесе ислам динендә булган, әйме. Ислам дине белән безгә керә гарәп графикасы. Гарәпчә яза башлыйбыз. Параллель рәвештә. Без башта руника да язганнар бит, рун алфавиты белән, әйме. Рун алфавиты кысырыклап чыгарыла 10 гасырда, гарәпчә генә яза башлар дигән. Рун да сакланып кала икән 12 гасырга тикле шул биләрдә табылган табылдыкларга карап әйтәм инде моны. Язмачылык, демәк, югары үскән. Язмачылык кына түгел, шагыйрьләребез килеп чыга. Дин булмаса, мин мәсәлән Кылгалине күз алдына китерәм. Аның Кылгали кебек шагыйребезнең килеп чыгышын, үсешен, барлыкка килүен, әйме. Килеп чыга тарихчылар һәм башкалар. Фән үсә. Фән үсә. Мин акыранда яхшырак беләсез бит инде сез. Китапны бик ярата безнең Коръән. Әйме, фәнне, билимне бик ярата. Билимле кеше ул, демәк, аңгырак кеше түгел инде ул. Һәр хәлдә. Дәүләтне, җәмгыятьне алга җибәрә торган кеше. Бу икенче яктан булды. Хәзер карагыз. Безнең ислам дине бар икән, демәк, җыелып намаз укырга мәчетләр кирәк. Мәчет ул бит хәзерге авыллардагы кебек кенә түгел, шәһәрләрдә, мәсәлән, биләрдә, әйме, зур мәчетләр төзи башлар. Архитектура, ислам дине белән яхшы монументаль архитектурада килеп чыга. Биләрдә, мәсәлән, без таптык иң борынгы мәчет урыны, 10 гасырда төзелгән мәчет урыны. Бу аны мин казымадым, ул вакытта
студент идем. Әйе. 72 елда біз аны қазы башладық, Альфред Қазы. Қазуда қатнаштым мен. Шуңа күрә мен ғұрурланам. Теге язып та шықтым. Ғұрурланмаслықта түгел. Чөнки беләсеңме, аның мәйданы күпме? 2500. Хәзерге Кошарих мәчетенә караганда зуррак булган ул. Мәйдан ягыннан. Әйе. Ну, теге бейеклеге артык бейек булмагандыр инде. Әмма бит бу бит прогресс билгесе, әйме. Бу прогресс безнең бәйләнгән ислам белән. Ничек кенә теге әйтсәң дә, барыбер ислам ул теге прогресс алгарыш билгесе. Ислам динен милләтебезне берләштерүче фактор дип әйтә алабызмы? Монда былайрак карарга кирәк. Менә 1552 елдан соң без урыслар кулына эләктек. Әйме, безне көчләп чукындыру башлана. Башка мәсхәрәләрне әйтеп тә тормыйм инде, әйме. Көчләп чукындыру. Бит дин кешенең канына сеңгән нәрсә ул. Буларны чукындыралар. Менә шушы моментта һәм шушы көчләп чукындыруга каршы тора бөтен халык бердән булып. Менә шушы чорда 16-ның икенче яртысында, 17-дә, хәтта 18-нче гасырда христианлаштыру сәясәте бит ул бетми. 19-да да дәвам ителә ул, әмма. Менә шул чорда ислам бер сүзсез милләтне берләштерүче фактор. Хәзерге чорда мин аның бу ролен артык күрмим. Гомумән ислам милләт дигән нәрсәне белми ул. Без барбыз да мөселманнар ди. Бу бердән, икенче яктан исламга каршы көрәшми урыс дәүләте. Киресенчә, мәчетләр салына, бик күп теге дингә күчүчләр хәзер күп, әйме, теге большевиклар биткәннән соң инде ул яктан әйбәт. Телгә каршы көрәш башланды. Шуңа күрә хәзер беренче чиратта тел халыкны берләштерә. Телне битермәсеннәр өчен без көрәшәбез. Күңелләребез сыкрый. Тел дибез, әйме. Элек безнең дәүләтебез булган, алгарышта яшәгәнбез. Ни өчен шундый мескен хәлдә соң без бүген, Файз абый? Ансы бездән тормый. Ансы сәясәткә кирип кетмик, югарылардан тора. Югары безнең идарәчеләребездән тора. Әмма алдык бит суверенитет. Кая ул? Без борчылабыз. Халык юксына суверенитет булмагач, әйме, ул ничек матур гына яши башлаган идек бит. Үсеп киттек. Бөтенләй икенче кешегә әйләндек, ирекле кешегә әйләндек. Үзебезне кеше итеп тыя башладык. 90-нчы елларда, 2000-ның башында. Хәзер әкренләп юкка чыкты. Безнең депутатларыбыз һәм башкалар. Шундыйрак, монда кызганычка каршы диннең дә катнашыйк, монда халыкның да катнашыйк. Шундыйрак нәрсә, әйе. Ярый, бу теманы туктатыйк. Бу теманы туктатыйк. Эшкә кирип китмик. Археолог белән реставратор һөнәрләре, алар капма-каршы һөнәрләрме? Шуны аңлатып китегез. Юк, алар капма-каршы көрәшләр һөнәрләр түгел. Археолог таба, реставраторлар без тапканны, без бит начар сакланган әйберләр дә табабыз инде. Менә шул чүлмәк китекләр дип әйттек. Аннан соң тимердән ясалган әйберләр, тимер әйберләр бик начар саклана. Коррозиягә бик бирешә. Менә бронзадан ясалган, бакырдан ясалган әйберләр алай түгел. Яхшы саклана, кичә генә эшләнгән әйберләр кебек. Менә шуларны саклау өчен, аларны яңадан торгызу өчен инде безнең реставраторлар бар. Ну, сезнең сорауда ниндидер бер нәрсә дә бар, в общем-то, алар без бер чакта мен реставраторлар эшли лабораторияда, ул безнең Кремльдә сөйләшәләр үзара, мен аларны тыңлап торам. Шул археологлар җүнләп казыда белмиләр, казыган вакытта ватып терәләр дә, аннан соң безгә бирәләр.
Клей белән ябыштырып бит инде алар шул тикле. Менә шундый нәрсә бар. Булай әйме, алар безнең ярдәмчеләр. Музейга куяр алдыннан бит бераз тәртипкә китерәләр, чистарталар, реставраторлар артыннан үтә әйберләр. Менә без бер тапкыр Болгарда казыганда шул тикле күп бер урында шүлмәк китекләр инде, әйме. Bilmem aşım kelmege anda bir pıtlap bulgandır bir orunda. Biz aların bütünsün jidik, ol bir saattandır belki. Belki anı yanadan turguzup bulur dep uyladık indi. Bütünsün alıp kayttık hem restavratorlar bir yıl şaması oturganlardır alar ne. Şundan da bir saattan buldu ol. Saat degan anın zor buldu indi. Bir metr yarım büyüklükte mena şuşunday aşlıq saklaganlar көрәсің енді шуш сауытта әйме. Аның үшін біз аны музейға қояшақ, біз алла берсе шоқ қатырлық. Қара мен айтам, нешік неткендер мұны ясағандар. Біздің Бұлғар бабалары бек махир болған, ұста болған. Шоқ қатасын қой бір нәрсеге. Біздің неге темаға қағыл бір нәрсені айтып кетейін. Мына шул алар. Çünkü o bir ғұрырлық біздің үшін, әйме. Siz biləsiniz indi, височный şige alqaları altından yasalgan. Onun içinde ördek iki çepoçkalar düşe, anda imenşiklerine aşağılan neler, şariklar indi. Alarını yasaganlar Tatar şenşikte pürtüleyken de filigran, skany, yani altından jip suzganlar. Hem şol jipten indi motor ettirip ornamentler yasap koyganlar. Mana şuşu şige alqaсын yasaganda. Hazır orus masterlar aytırga kerek, Ermitarda bunu tekşirdiler. Hem şunday bizge ayttılar indi. Şanırlıkta tugul 1 gram altından 2 kilometr uzunluqtağı jip suzganlar. Менен indi ustalık. Alarını biz unikal табылдык. Алар шындан да бек моторлар хәзердә. Музейларда бар ул. Менә безнең бабайлар, әйме, бабайлар. Барыр, менә шитләтеп кенә булса да ислам дәүләте, әйме, тәртипле. Biz бит теге Bulgarlar, alар элекеге күчмә халык, һаман яу белән барганнар неге урыс князьлекләренә дип дәrsлекләргә язылган инде. Мин бер тапкыр кызыксынып карадым, анда күпме 13-15 яу билгеле, поход белән, сугыш белән килгәннәр инде. Болгарлар тегеләр безгә 13 тапкыр килгән. Без 2-3 тапкыр аларга барганбыз. Ягъни без үзебезнең байлыкны, үзебезнең шәһәрләрне саклаганбыз. Килеп чыга, әйме. Теге ислам динен без көчләп тагырга да теләмәгән без күрше халыкларга, алар үзләре безгә килгән. Чөнки күренеп тора, ислам дәүләте байлыкта яшиләр, тәртипле һәм чуашлар да, арилар да бер өлеше İslam dinini kabul etken. Bu hiç şüksüz. Belki alар bütünley ripte bitkenlerin Bulgarlar arasında anday proses bolgan. Ama lakin anda var İslam kaya barasın. Yukarı kültür bilgisi ol İslam. Яшь чак. Жүләр шак. Әлфия Абзалова өстәптә куя иде. Дәртле шак дип. Тәкъдир сезнең өчен нәрсә ул? Тәкъдир язмыштан узмыш юк. Кешегә бәхетле булыр өчен нәрсә кирәк? Кешегә бәхетле булу өчен күп нәрсә кирәк. Әмма нигезендә бер генә нәрсә. Акыл.
Hürmetli tomoshachilar, xayrli saatda topshiruvni davom etamiz. Foiz abi bilan bek qiziqli angamamiz bor. Foiz abi, sizning shaxsga ko'chsak, endi siz shug'ullanib o'tirganda sizni bir shirg'a da yaramay, so'rov berishga da yaramay edi. Bek tanishqina yerga kerak deb eshitganimiz bor. Shundayroq. Bunday shartlarga borib Gulnur opag'ina tuzadilar. Gulnur opa shunday sabr qiliqli kishimi sizga. Sabr degan narsa ul bek shartlar ravishda aytilgan. Masalan, men ishlab o'tiram, shundan da endi berilib ishlayman. Uni o'qitishi daftar tekshirib o'tira. Mening yanga daftarini keltirib tashladi. Qarali. Men aytam, narsaga bunda qo'yding? Yozuv qara. Men aytam, oyoq bilan yozilgan, ikkili qo'y. Qo'yam shul. Men aytam, men qarshi tugul. Keta. Men endi o'zimning fikrdan chetlashdim, bo'lindim. Aybatgina ishlab o'tiram, yangadan kela. Mana busin qara. Aybat, men aytam, mana 5 qo'yindi. Ya'ni ul o'zigina mening bilan bo'lishadi, o'zining o'quvchilar to'g'risida fikrini aytirga kerak. Bir narsaga esga tushiraman. U bek yaxshi o'qituvchi edi. Hozir pensiyada endi. Ani bolalar da yarata edi. Ani o'qituvchilar da ham berakda ota-onalar yarata edi. Bir zaman ketdik ota-onalar o'tirishini, kimningdir bir 2-3 bolaning tug'an kunida edi. Shunda ketdim endi men. Ular bilan birga bordim. Şey işerge bormasında hem men o'zim o'ylamoqda aytib söyleye başladım endi. Bütünüsünün ismi familiyasi bilan. Hem söylaganda mana Vashilov Nikolay sening yozuvuň bek nashar formasında. Ularning ko'zlari tindi. Mana ya'ni masalan men o'qituvchi Gulnurni anglayman. Gulnur meni anglay. Mana shulay anglashib yashagash bek rahat ol. Ul bildira endi meni, ammo lekin bit ul qiziq o'zine ko'ra. Balalar turmushuna kirib ketam men shulay akringina maktab turmushuna kirib ketam. Men birinchi darslik yozganda tarix darsligini yozganda Gulnurga ko'rsatmishi bildira olmadim. Men ortiq o'qitmadim bit endi. Yaxshi ettirib yozdim. Anda arxeologiya rishim begirak da ul keldi da bulay ettirib yozmanglar, birinchi kurs studentlari tugulalardi. 5 tapqir meni majburiyatda ko'chirib yozarga endi hamon g'odilashtirishga. Ya'ni masalan u mening fangada tag'la. Ma'rifatga shulay anglashib yashagash bek aybat Foiz abi. Kelajakda da shulay Xudoy tegizlikdan ayirmasin sizni. Amin shulay bo'lsin. Bir-biringizni anglab, qadrlab, hurmat etib yasharga nasib etsin Xudoy. Rahmat. Mana hadisda David xotinini ham oilasini eskitkish yaxshi munosabatda bo'lganlar orag'izdan eng yaxshisidir degan. Shulay. Naq shulay. Dürüst aytilgan. Durustmi? Mana shulay Foiz abi. Shulay eng yaxshi Alloh taolaning eng yaratgan bandasi bo'lib yasharga yazsin kelajakda da. Mana shunday kitiklardan, qiybulchiqlardan da tab topib, yem topib, dunyoning motorlig'ini ko'rib, quvonib yasharga nasib etsin. Rahmat bugun bizga kelganingiz uchun. Shulay deb endi angamamiz oxirina yaqinlashdi. Esan sog' bo'ling'iz. Rahmat sizga meni chaqirgan uchun, rahmat tomoshachilarga, tinglovchilarga. Shulay birga yasharga yazsin. İslamni unutmishi. Shulay, rahmat, qadrli tomoshachilar, imonli bo'ling, esan sog' İmanlı bo'ling. Deb tursangiz. Rahmat, esan sog' bo'ling.